Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Аллах Тааланың сәламе, рәхмәте барчабызга ирешсен иде. Студиябызда кунакта Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәт рәисе, улуг галимебез, мөфти Камил хәзрәт Самигуллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Камил хәзрәт, инде вакыт музакка сузмыйча беренче сорауга керешсәк иде. Менә шушы 2021 ел үтеп бара, әлбәттә ул үзенең яхшы һәм күңелгә кирип калган вакыйгалары белән истә калыр. Әмма шулай да алдагы шушы ел, безнең 2021 ел, аның нинди нәтиҗәләре булды, дини нәзарәт өчен, нинди мөһим казанышлары булды һәм ни өчен, шулар турында бер нәтиҗә ясап, ясасагыз иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи вахда ва салату вассаламу аля ман ла набия ба'да. Мин үзем өчен бер заметка кебек ясадым. Чөнки эшләребез бик шактый күп булды, Аллаһка шөкер. Сезнең белән бергәләшеп әйбәт нәтиҗәләргә ирештек дип саныйм. Беренче чиратта ел башында без онлайн беренче дөньяда дип әйтеп була татар мәдрәсә ачтырган идек. Бер елда 50 мең шакирт язылды, 400 шакирт сертификатка ия булды, Аллаһка шөкер. Хәтта мин географияны карыйм, хәтта Кытайдан да, Франциядән, США-га кадәр шактый күп кеше катнашты, укыйлар, Аллаһка шөкер, бик нәтиҗәле булды дип әйтеп була. Икенче чиратта берничә ел элек без башладык Казан компьютер, Казан шрифтны булдырырга тырыштык. Аллаһка шөкер, шул турында без күп уйладык, чөнки 12нче елда нәкъ шул бинада без Илдус хәзрәт белән эшләгәндә Казан басманы бастыру турында уйлаган идек. Бастырга тырыштык. Аннан соң төрле фикерләребез булды. Хәзер ничек бастырабыз аны, мировой стандартка туры килми, яшьләребез укымый, чөнки мәгълүм булганча Казан басмабыз 172 тапкыр басмага бирелде Казанда. Һәм әлбәттә стандарт булмады. Кайбер нөсхәләр 700-дән артык сәхифә, кайбер нөсхәләрдә 575 сәхифә. Аннан соң хәзерге вакытта мировой стандарт бар. Ул нәрсә турында сүз бара. Хәзер сәхифә ахырында аят бетәргә тиеш. Чөнки хафизлар өчен ул уңайлырак. Шундый стандарт бар. Шамалап 600 бит булырга тиеш хәзерге вакытта. 15 юлдан тора торган сәхифә. Һәм кызганычка каршы безнең мусхаф шуңа туры килми. Яшьләребез күбрәк гарап нөсхәләргә яисә төрек нөсхәләргә мөрәҗәгать итә. Шуңа күрә 16нчы елда без яңадан компьютерда җыеп Коръән бастырдык. Әлбәттә иске борынгы аутентичный мусхаф турында уйлаган идек. Чөнки кайбер мәсьәләләрдә, кәлимәләрдә ул рәсми Усманийга туры килми. Мәгълүм булганча 1909 елда зур шура уза Казанда. Шура нәтиҗәсендә 57 хата табыла. Иске Казан басмабызда аны төзәтергә дип кушалар галимнәребез, ләкин кызганычка каршы революция, мәгълүм сәбәпләр булды, бастыра алмадылар. 16нчы елда без бастырга тырыштык, ләкин барыбер шрифт шул ук шрифт түгел, компьютерный, современный, аның ниндидер теге тәме юк. Аннан соң без Туркиядә бер хаттатны таптык. Мухаммад Абай дигән галим, Анкара Мармара университетында ул декан булып эшли. Мөрәҗәгать иттек. Сез үзегез беләсез, һәрбер хәрефне сканировать итеп, хәзерге вакытта Аллаһка шөкер бу шрифт компьютерный форматта бар. Киләчәктә аны куллана алабыз. Мәсәлән, марокканский шрифтны карасак, ул да матур түгел, ләкин аларга хас, алар аны ярата. Бу шрифт ул үзебезнеке, иншалла киләчәктә китапларыбыз шул шрифт белән басылачак. Бу шрифт белән инде сезне бүлдерәм, Коръән генә түгел, гади китапларда. Әлбәттә, башка китаплар да басылырга тиеш дип уйлыйбыз, чөнки ул ачык. Бәлки кемгәдер ашамаса да, ул бар үзебезнеке. Бер караганда безнең бит инде бабайларыбыз шул китап, шул шрифт белән бастырганнар китапларны. Әлбәттә, ул таш басма шрифты дип әйтеп була, таш басма. Иншалла, аннан соң безнең китапларыбыз аерылып торыр. Чөнки Мөхәммәд Заһид Кәүсәри шейхыбызның шундый бер китабы бар. Хусну тaqadi аля сир Абу Юсуф Қады. Абу Юсуф турында 94-нче биттә
ул матбуатул Казан турында әйтә. Казанда басылган китаплар турында әйтә. Алар а'аззу мин махтутати алемил ислам дип әйтә. Бөтен дөньяда таралган мусульманнарның кул язмалардан да өстенрәк. Чөнки иске басмаларда хата булмаган дип әйтәләр галимнәр. Шуңа күрә аларның урыны аерым. Күп галимнәр кая барсак та Казан китаплары турында хәбәрдар сорыйлар. Шуңа күрә бу безнең шрифт иншалла киләчәктә аны кулланырбыз. Тагын әлбәттә былтыр инде быел дип әйтеп былтыр 100 мәчеттә татар курслары, татар теле курслары узды. 6 ай дәвамында Риуда махсус программа эшләнде. 1500-дан артык кеше катнашты. Һәм бик кызыклы әйбер булды. Яшел үзеннән мухтасиб шалтыраты 2 урыс апа килде. Татарча үзләштерергә, татарча өйрәнергә, нәрсәгә кирәксезгә, яшьләр дә түгел. Күршеләребез татар булганга күрә безнең дә өйрәнәсебез килде. Әзмәс булса да өйрәнделәр, Аллаһ шөкер. Әлбәттә күп конференциялар узды, алар турында әйтмим инде, күп төрле конференциялар, укулар, творческий иҗади конкурслар, Таян Аллага, Илаһимон, Оставагас һәм башкалар. Тагын ассызыклап әйтәсем килә, журналистлар арасында журналистлар өчен динем ислам, милләтем татар дигән конкурс узды. 434 эш тәкъдим ителде. Минемчә бик файдалы. Аннан соң изге аманат конкурсы, әлбәттә иң әйбәт имам хатып, имамнарыбызны билгеләдек, аларның эшчәнлеге турында сөйләштек. 18 җиңүче булды, Аллаһ шөкер, 200 финалист арасыннан 18 җиңүче. Анда ялгышмасам 6 номинация иде, шуннан да теге яшьләр белән дә эшләүчеләр, замана технология белән эшләүчеләр, мәчетләр. Иншалла киләсе елда да дәвамлы булсын проект, шуннан да бөтен Татарстанга теге киң танылган проект булып чыкты һәм имамнарыбызның эшен югары һәм мөһим икәнен күрсәтә торган бер проектлар булды бу чыннан да. Шиксез әлбәттә. Тагын бер проект ул Туган Батыр. Бу проектны без Туган авылым комплексы белән бергәлектә эшлибез. Әлбәттә бу фикер, Аллаһ шөкер, шундый кешеләр бар, Радик әфәндим, Радик Мөхәррәмович кебек. Бу фикер күптән бар иде, чөнки мәсәлән иртәгә бер сабантуй буласы булса, әйдәгез милли киемнәребезне киябез дип әйтсәк, ничек киенәбез? Шигелгән түбәтәй, артист сыман булабыз бөтенебез. Батыр образы югалды, батыр образы юк. Чөнки хәзерге вакытта мин теге татар кылычлар белән кызыксынам. Дөньяда бары тик 14 кылыч сакланды. Бетерделәр. Юк алар. Мәсәлән, Кавказская шашка дип әйтсәк, казачья шашка дип әйтсәк, без беләбез. Хәлбуки ул 18-нче гасырда гына барлыкка килгән әйбер. Чөнки черкесский шашкадан чыккан. Хинд шамширы дип әйтсәк, катана дип әйтсәк, теге богатырский меч дип әйтсәк, шулай бит? Татар кылычы ниндирәк, ничегрәк булырга тиеш? Шул турында бер фикеребез юк. Аннан соң татар батырларыбыз ничек киенгән? Һәм кызганычка каршы балаларыбыз теге Спайдерменны таный, железный теге человекны таный, татар батыры ничегрәк булырга тиеш, һәм аның образы турында бер фикере юк. Үзебездә дә юк, шулай бит? Шуңа күрә бу фикер турында без уйладык. Әлбәттә, ДНК кебек шундый образ булдырырга кирәк. Шундый образ булырга тиеш. Чөнки төрле киноларда да татарларыбызны хәзерге вакытта хәйләкәр буларак күрсәтәләр. Батыр түгел ул. Куркак, хәйләкәр, Кавказ халыгы булсалар батырлар, ә безнекеләр вот шундый. Шуңа күрә бу фикерне үзгәртергә кирәк. Әлбәттә, безнең батырларыбыз булган. Камыр батырдан башка безнең батырлар булган бит, булырга тиеш. Шуңа күрә шул турында без уйладык. Иншалла киләчәктә шундый пәһлеван батыр турында мультикларда төшереләчәк, комиксларда булырга тиеш, балаларыбыз шуннан үрнәк алсыннар. Инде Алласы балаларга сөйләргә әкиятләр дә, бәлки мәктәп программаларына кирип китеп, нәкъ менә инде балаларны тәрбияләгәндә үк кино булса, аннан соң теге мультик булса, комикс, әкиятләр,
Зульфат Хаким, Аллаға шөкер, тотынды. Иншалла хәзер беренче әкият яза ул. Бик кызыклы килеп чыга. Анда сюжетлар да шундый без уйламадык та. Һәм беренче рат ул татар телендә языла. Аннан соң татарчадан урысчага, инглизчага, арабчага күчереләчәк. Шундый. Әлбәттә, тагын нәрсә турында әйтәбез. Әлбәттә, күп китаплар басылды. Төрле регионнарга барып, каләм шәрифебез турында без чыгышлар ясадык. Безнең хәзрәтләребез дә катнашты. Аннан Коръәнгә кагылышлы яңа Казан басма әзерләнде. Иншалла киләсе елда ул басылачак. Бу яңа шрифт белән. Әлбәттә, дөнья международный стандартларга ул туры киләчәк, Аллаһа шөкер. Һәм беренче чиратта без ике китапка таяндык. Фаваиду мухимма, Марҗани хәзрәтебезнең Фаваиду мухимма китабына, һәм икенче Тасхих расми хат Муса Җуруллаһ Бигиевнең. Бу ике китап Расм Усмани турында сөйли. Аннан соң киләчәктә безнең башка бер проектыбыз бар, кул язма Коръәне. Рукописный Коръән дип әйтәбез. Аллаһа шөкер, безнең хаттатларыбыз бар. Кемдер нәрсә мактанып йөрсә дә, Аллаһа шөкер, Рәсәйдә IOFI сертификатка ия берничә кеше булса да, бөтенесе Татарстанда. Ансы хафизларыбыз, Аллаһа шөкер, бар, башка регионнарда да бар, ләкин курра хафизлар 3 кеше Рәсәйдә. Ягъни 10 кыраат буенча укучы, алар бөтенесе Татарстанда тора. Икесе татар. Бер таҗик булса да, икесе татар. Шунда куандыра тагын. Аллаһа шөкер. Һәм иншалла бу китап чыгачак. Аның турында бик сөйләсәк, күп сөйләргә кирәк. Нәрсәсе белән аерыла, әлбәттә, беренче чиратта шрифт белән аерыла. Аннан соң Расми Усманияга туры киләчәк. Һәм бу кул киләчәктәге булачак кул язма турында без комиссияны булдырдык. Комиссия башында Маъмун Шабан Рауи булачак. Маъмун Шабан Рауи барыбыз таныйбыз, пәйгамбәребезнең нәселеннән. Ул инде Казанда булды. Шул ук вакытта ул Дубайда Коръән тикшерү буенча комиссиянең рәисе булып тора. Шуңа күрә урамнан килгән кеше түгел, галим кеше. Әлбәттә, төрле конкурслар турында без әйттек. Аннан соң мобиль кушымталар ясалды. Әлбәттә, Коръән тәфсире, Коръән тәфсир урысча, Коръән нокта тәфсир татарча. Алар бушлай Android һәм iOS өчен булдырылды. Шунда эшли Play Market App Store'да аны бушлай алып йөкләп һәм кулланырга була. Булар инде бу ике приложениедә Каләм Шәриф, перевод смыслов һәм Каләм Шәриф мәгънәви тәрҗемә китапларына нигезләнгән. Шуларның Алар һәм элекке былтыр гарәп телендә 16 елда чыккан Коръән улды бар. 10га якын безнең 10 төрле кушымта. Шуннан намаз вакытларында, кыйбла табунида бөтенләй бер бар. Гыйбадәт исламиядә булган, намаз вакытлары, халал гит һәм башкалары. Әлбәттә, мәдрәсәләребез эшли. Әйтик, IOFI турында мин әйтеп уздым. Быел 3 кеше сертификатка ия булды. Безнең Булат хәзрәт, безнең казыйыбыз, муфтиятыбызда эшләүче доктор Идрис, безнең академиябезнең докторы. Һәм ялгышмасам, Риудан Камила булырга тиеш. Риуда укытучы. Аллаһа шөкер, төрле кайбер хәзрәтләр мактаналар, бездә яхшырак, Мәскәүдә яхшырак, тегендә монда, ләкин Аллаһа шөкер, безнең шундый специалистларыбыз бар. Без эш белән күрсәтәбез. Елдагыча уза торган безнең олимпиада, университетлар һәм мәдрәсәләр арасындагы олимпиада, ул Риуда уза, Аллаһа шөкер, зур күрсәткеч. Чөнки кайбер мәдрәсәләр без көчле түгел дип беләсе килсә, олимпиадага катнашып, урын алсалар, димәк, сез көчле. Шуның өчен олимпиада кирәкте. Хафизлар өчен, спортсменнар өчен алар кирәк. Хәзер төзекләндерү эшләре бара Мухаммадия мәдрәсәбездә. Әлбәттә, планнарыбыз бик зур. Хәзер бу борынгы тарихи бина аны ачтырдык. Хәзер шунда укыту эшләре алып барыла. Анда мусалла, намаз бүлмәсе бар, класслар, бөтен җиһазлар яңартылган. Иншалла, хәзер төзелеш дәвам ителә. Киләчәктә 5000 квадрат метр булырга тиеш безнең Мухаммадиябез. Һәм нәрсәсе белән аерыла, хәзер вакытта 1200 шәкертебез бар, 230 очник. Укыту
татар телендә. Ләкин шундый бер проблема бар. Безнең дипломыбыз урта белем бирәбез. Диплом буенча иншалла киләсе елларда лицензияга ия булсак, безнең шундый хыялыбыз бар, берничә факультет булдырырга. Бәлки татфак, бәлки педагогика булыр. Һәм кайбер милли җанлы кешеләргә мин әйткән идем, сез булдырмадыгыз, муллаларыбыз булдырыр иншалла, милли институт булачак киләчәктә. Нишләп без булдыра алмыйбыз? 90нчы еллардан бирле булдыра алмадыгыз. 17нче елдан алып безнең бөтен вәгазьләребез татар телендә алып барыла. Аннан соң без хәзер дә татар телендә дәвам итәбез. Безнең мәдрәсәбезне. Иншалла факультетларны булдырсак, институт булса, иншалла, вот менә дигән милли институт барлыкка киләчәк, шулай бит. Шундый хыялларыбыз бар. Бик күп сөйләп булмый. Беренче чиратта эшләргә кирәк. Беренче чиратта шуннан да, мәсәлән, Россия Ислам университетын күрсәтте, анда татар дәреслекләр чыгарды, курслар бар. Шуннан да минемчә инде бу Мөхәммәдиядә инде үзенең юнәлешен алып китер. Чөнки бөтен башка проблема бар. Мәсәлән, диплом бирәбез, ул авылга кайтып мәктәптә дә укыта алмый, чөнки аны диплом туры килми. Аннан соң академиягә дә кера алмый. Мәсәлән, 5 ел укыган, гарапчасы бик әйбәт, академиядә менә дигән укырлык шәкерт, ләкин югары белем булмаганга күрә ул кера алмый. Тагын Риога керергә кирәк. Ул әйтә, мин бит алардан зәгыйфрәк түгел. Нишләп сез кимсәтәсез, мыскыл итәсез мине кебек, ул бармый, дәвам итмәй, имам гади генә мулла булып кала. Шуңа күрә без уйладык, барыбер 5 ел укытабыз. Нишләп ул высшее образование булмасын? Әлбәттә, төрле форумнар турында без әйттек. Яшьләр арасындагы форум, лекторийлар, муслим кыз дигән, иман, айман дип әйтәбез. Төрле проектлар алар атнада берничә тапкыр уза дип әйтеп була. Булгарда лагерь үткәрәбез. Закат фондыбыз эшләде, Аллаһка шөкер. Һәм ассызыклап әйтәсем килә нәрсә турында, колл-центр. Безнең колл-центр бар. Анда галим хәзрәтләребез утыра. Шамалап 10 мең шалтырату булды бер елда. 10 мең сорауга җавап бирелде дигән сүз. Аллаһка шөкер, ул международный, бигрәк тә Кавказ республикалардан шалтыратучылар бик күп. Мәсәлән, хатын-кызлар, гаилә мәсьәләсе булса, ул шунда шалтырата алмый, беркемгә мөрәҗәгать итә алмый, чөнки бер-берсен таныйлар. Шуңа күрә ул рәхәтләнеп монда шалтыратып, аңлата, фәтва сорый. Шалтыратучылар бик күп булды. Медиа проекты, социальные сети, аккаунт, 43 аккаунтыбыз бар. Хузур ТВ, Аллаһка шөкер, Ислам Today, Азан, Дин, Мәгъишәт, Умма газеталар басыла, дәвам итәбез. Школа одного дня, онда да 2 сезон, елда 160 кеше укыды. Һәрбер атнада бер дәрес, 7 атна дәвамында булганнар. Төрле лекторийлар, әлбәттә мин үзем дә КФУга барып, лекциялар укыдым. Мигрантлар белән без эшлибез. Ләкин быел 12 мәчет генә ачылды. Мәсәлән, былтыр 30 мәчет әйтсәк, быел 12 мәчет, бер яктан азайды кебек, икенче яктан сөендерә. Чөнки ихтияҗ калмады дигән сүз. Чөнки мәчетләр ихтияҗга карап төзелә. Мәсәлән, Казанда 81 мәхәллә эшләп килә. 81 мәхәллә бар Казанда гына. Республикабызда 1500-дан артык мәчетебез бар. Димәк, хәзер мәчет төзү түгел, аны тулыландыру мөһимрәк. Аның сыйфатын үзгәртү турында уйларга кирәк. Икенче яктан бу сөендерә. Аннан соң безнең президентыбызның шундый матур сүзе бар. Мәсәлән, әйтик, халал лайфстайл. Халал как образ жизни, шулай бит. Бу уртак проектыбыз, иншалла, АПМРФК да бик зур рәхмәт. Хәзер вакытта җиде сәүдә үзәгендә мусалла, мәчет дип әйтеп булмый, гыйбадәтханәләр ачылды, булдырылды. Аларга да бик зур рәхмәт, иншалла, эш сәүдә үзәге калды. Аларны тамамлап, иншалла, бу проект тамам булачак. Нәшрият турында сез үзегез яхшырак беләсез, нинди китаплар басылды. Бик күп китаплар басыла. Хәзер вакытта Wildberries, Озон, Казан Экспресс, Читай город, Литрес аркылы сатыла. Аларга мөмкинчелек бар.
Закат турында әйтсәк, закат монда бик күп язылган, гышыр турында. Гышыр да бик, мәсәлән, быел 577 тонна гышыр садака җыелды. Ул безнең өчен бик мөһим, чөнки мәдрәсәләребезгә җибәрелә. Ул зур булышу, мәдрәсәләрдә зур булышу. Рамазанда 9-нчы республика күләм ифтар, ягъни авыр булса да, беләбез бит мәктәп мәсьәләсе 175-нче мәктәптә дә булган хәл. Шуңа карамастан без барыбер аны үткәрдек. Быел юбилейны булырга тиеш 10-нчы тапкыр республика күләм ифтар булачак. Һәм иншалла бергәләшеп матур иттереп аны уздырырга кирәк була. Хәләл турында, закат, вакыф системасы, әлбәттә системабыз эшли, үсә, ел сайын үзгәрешләр бар. Спортка килсәк, спорт, әлбәттә былтыр күп чараларда катнаша алмадык, үткәрә алмадык, ләкин барыбер теге татар көрәше Чаллыда узды. Аннан соң бөтен мухтасибларыбыз ГТО нормаларын тапшырды. Әле генә узган атнада теге безнең значоклар кайтты Мәскәүдән. Аннан соң международный экспедицияны булдырдык, без Эльбруска бардык. Анда берничә епархия вәкилләре булды, хәзрәтләребез, мин үзем катнаштым, безнең Салих хәзрәт имам буларак. Аллаһа шөкер, җиңдек, чыктык. Салкын булса да, авыр булса да, иншалла киләсе елларда да тагын насып булсын. Марафоннарда, Салих хәзрәтебез Түбән Кама мухтасибы, мәсәлән, быел марафон, международный марафонда Стамбулда катнашты. Аннан соң алар белән бергәләшеп без полумарафонда катнаштык октябрь аенда. Иншалла хәзер ниятләнәбез май аенда теге тулы марафонны узар хәзрәтләр белән бергәләшеп. Ничә километр булган ул хәзрәт? Ну тулы марафон 42 була. 42 була. Ләкин теге кемдер белмәс кем шулай. Юк, кемдер 10 километрда марафон дип әйтә. Марафон дип әйтсәк 42 километр 195 метр булып санала. Ярым марафон 21-100 метр. Әлбәттә, анда чаралар бик күп булды. Алга трейл, Миллимон, Биләл мульти, иншалла, 1 гыйнвардан тагын форсаттан файдаланып, 1 гыйнвардан күрсәтү башланачак. Һәм иң мөһиме, әлбәттә, Казан басмамыз басылачак. Оригинальный шрифт белән мировой стандартка туры китерелеп, караганда шул ук иске борынгы Казан басмабыз сыман булачак, ләкин дөнья стандартына туры килә торган булачак, Алла берсә. Һәм кыскача нәтиҗәләр шулай. Менә сез әйтеп киттегез, Булат хәзрәт, Идрис хәзрәтне, аларның шундый менә югары дәрәҗәләргә ирешүләр турында. IOF сертификаты. Ләкин гомумән Татарстандагы хәзерге мөселман дин гыйлеме ул нинди дәрәҗәдә ничәрәк бәялисез? Мәсәлән, шуннан да бар мәчет каршындагы мәдрәсәләребез бар, Мөхәммәдия урта бүгенге көндә менә инде Алла бирсә сез лицензия алсак, югары уку йорты итеп ясау нияте белән дип әйттегез. Безнең бер университетыбыз бар, эшли хәзер, икенчесе була. Юк, мин әле татар телендә әйтмим, Мөхәммәдия телендә. Аннан соң мәсәлән, югары уку йортлар, һәм инде менә докторантура һәм магистратура булган бие турында. Гомумән, шушы мөселман дин гыйлеме дәрәҗәсен ничек бәялисез? Менә сез бит гомумән йөрисез, карыйсыз. Мәдрәсәләр бер бар, теория относительности дигән әйбер бар. Хәзер әгәр дә 90-нчы елларга кайтып карасак, әлбәттә үсеш бар, үзгәрешләр күп. Ләкин мәсәлән, Әл-Азһар кебек шундый университетлар белән чагыштырсак, әле эшләргә кирәк. Без туктамыйбыз, дәвам итәбез. Аннан соң шундый әйбер бар, әлбәттә халкыбызга хас, кемгә ул хас, ялкаулык. Иске борынгы китапларны укысак, анда мәсәлән бер гаиләдә 6-10 бала булган, шулай бит. Һәм иң акыллы баланы сайлап, әни әйтә иде, әйдәгез бу безнең закатыбыз булсын, дин юлында галим булсын, иншалла башка балалар бакчада, кырда эшләсен, бер балага булышсын. Ул Әл-Азһарга, Бухарага барсын, укысын, укып зур галим булсын. Чөнки кыйбат иде укырга да. Хәзер вакытта киресенчә малаем доктор булсын, табиб булсын, педагог булсын, юрист булсын, әллә кем булсын, бер нәрсәгә ярамаган баланы әйдә мәдрәсәгә барсын инде. Вот шундый фикеребез үзгәрсә, иншалла зур үзгәрешләр булачак.
Чөнки хафызлыкка да балалар әз килә. Бу бит безнең теге проблемабыз гына түгел, халкыбызның проблема дип әйтеп була. 11 класстан соң килеп ятларга бик авыр. Төркиядә, Пакистанда, теге чит илләрдә анда бит бала чагында ятлыйлар, аннан соң гына университетка баралар. Ә безнекеләр 17 яшьтә килеп университетка әйдә Кур'ан ятлыйм әле. Һәм бик авыр сынып ятлый. Ничә яшьтән татар баласы? Бәлки хәзер бит мәчетләрдә дә мөмкинчелек бар. Бер хафызны табасыз да, Апанай мәчетендә курслар, безнең Тынычлык мәчетендә курслар уза, мөрәҗәгать итәсез дә, вот Кур'ан ятлысым килә, мәктәптән соң да секция сыман шулай мәктәптә укыганда ятласак, ул күпкә җиңелрәк булачак. Чыннан да безнең түгәрәкләр бик күп, шул бер түгәрәк итеп алып, хәтта ки җибәрсәк тә. Мәсәлән, гомумән алганда дини нәзәрәтендә гыйлемләр шурасы бар, безнең әлхәмдүлилләһ хафизларыбыз шулай да бар, фән докторлары бар. Без Аллаһка шөкер намаз вакытларын бер тәртипкә сала алдык. Әмма бу да бит үзенә күрә бер үзебезнең гыйлем дәрәҗәсен күрсәтеп тора. Менә шул яктан әйтәсем килә тагын. Әлбәттә, әгәр дә без революция кадәр карасак, әлбәттә безнең дәрәҗәбез бик түбән хәзерге вакытта. Чөнки Мәрҗани язган китапларга карасак, теге бик тирән гыйлемнәренә сокланып карыйбыз. Ничек язганнар, шундый галимнәрбез булган. Шул ук Муса Бигиев, ул бит 10 кырат буенча зур галим, аның теге китап кайбер фикерләре белән теге кабул итмәсәм дә кайбер фикерләрне, ләкин кыраат фәнендә кыраатта ул бик зур остаз иде. 10 кыраат буенча аның китаплары бар. Шуңа күрә хәзерге вакытта без бик загыйф, ләкин 90-нчы елларга карап карасак, кайтып карасак, үсеш бар, Аллаһка шөкер. Һәм иншалла без дәвам итәбез. Әле генә бит 17-нче елда гына академия төзелә башлады. Әле генә ачылды. Становление бар дип әйтеп була. Шуңа күрә үзгәреш бар. Башка регионнар белән чагыштырсак, без бик югары дәрәҗәдә. Аллаһка шөкер, Дагестанда да, Чечнялар бик көчле, теге Ингушетия булсын, ләкин теге Россиядә шундый урыннар, теге Кавказ һәм Татарстан кебек юк. Бөтен урыннарда шундый мөмкинчелек тә юк. Дәрәҗәбез бар, ләкин шуның белән канагать булмыйча дәвам итәргә кирәк. Шулай менә инде йомгак ясаганда бик күп кенә проектлар турында сөйләп кителде, Аллаһка шөкер. Әмма шулай да дини нәзарәтенең җәмгыятькә рухи әхлакый тәрбия бирүдә роле ниндирәк? Менә уларның ничәрәк теге юлы, юнәлеше дип әйтик инде. Бу беренче сорау һәм икенче сорау инде менә бездә кунакта булу сәбәпле сорыйсым килә. Гомумән, мәсәлән, шушы эшнең бер өлешен Хозур медиа холдингы алып бара бит инде. Аның эшеннән сез канагатьме, ничегрәк аның нәтиҗәсен күрәсез? Аллаһка шөкер, әле генә сезнең мактап әйтем бит, социаль сетьләр турында ниләр китаплар басыла, Аллаһка шөкер. Һәм урыны беренче сорауга кайтсак, беренче өлешенә. Татар халкыбызны ислам саклады. Кемдер әйтә, вот татарлар арасында башка дин вәкилләре бар, ләкин күпчелектә без бит мөселманнар. Беренче китабыбыз әдәбиятта ул Кыса Юсуф дип әйтеп була, шулай бит. Коръәннән алынган бер сүрә, ул Юсуф сүрәсе турында. Татарның әдәби һәйкәле дип йөртәләр. Беренче җырлау булсын, мунажатлар булган, алар да дин турында. Мәсәлән, мәдәният сүзе ул кайдан килә? Мәдинә сүзеннән килә, шулай. Иң беренче мәдәни шәһәр ул Мәдинә, бу пәйгамбәребезнең шәһәре булган. Шуңа күрә безнең халкыбыз, телебез, милләтебез дингә таянган. Таяна, нигезләнә. Һәм 100 ел элек татар театры, эстрадасы булмаган, китапханәләре булмаган, нәрсә булды? Мәчетләр булды, мәдрәсәләр эшләде. Шул ук Тукай, ул бит зур Оксфордларда укымаган. Мәдрәсәләрдән чыккан олы шагыйрыбыз. Шуңа күрә дин булмаса, милләтебез дә булмый. Телебезне дин саклый, телебез дә динебезне саклаячак, Алла берсе. Иншалла. Шуннан да беренче хәтта ки театр труппасы да хәвәскәрләр булган һәм күбесенең теге дини гыйлеме булган бу да бит мәдрәсәләрдән чыккан, алар университетта укымаганнар. Шуннан да. Инде менә
проектлар арасында татар теле дигән сүзләр күп яңгырады. Ләкин шулай ни өчен диния нәзарәте үз өстенә татар телле мөхитне булдыру һәм саклау буенча җаваплылыкны алды. Тирәнрәк. Исеме өстендә бит Татарстан җумһурияте дип әйтәбез, Татарстан диния нәзарәте. Аннан соң кемдер динебездә милләтләр юк. Ярар, дөрес, беренче чиратта без тақвалыкка карап бәя бирәбез, ләкин милләтләр юк дигәндә без хәзер татарчабызны онытып, урысчагамы күчәргә тиеш. Кайсы теленә күчәргә тиеш? Шуңа күрә мөһим түгел икән, әйдәгез татарчага күчеп дәвам итик. Чөнки мәчетләребездә игътибар итсәк, сорау буенча берничә мәчеттә генә, санаулы мәчетләрдә генә яшьләр әйдә урысчага сөйләгез дип әйтә. Күпчелектә бит татарча алып барылды һәм алып барыла. Мәсәлән, бер Чечняга барсак, анда бит сорап торышы юк, без теге җомгада катнаштык, анда аңлыйсызмы, юкмы, аларга барыбер үз телендә алып баралар. Аннан соң теге чеченнәр, шул ук чеченнәр, безгә сез татарлар кызык, бер 50 кешелек бер автобуста анда 2 чечен 48 башка милләттән кеше булса, без гит аялмыйча акырып үз телебездә сөйләшәбез. Ә сез татарлар киресенчә 48 татар булса, 2 башка милләт вәкиле, алар хөрмәтенә сез урысчага күчәсез. Инде аннан соң башка милләтләр аялып тормый. Мәсәлән, теге армянская церковь, теге Җәлил хәзрәт гел шул мисалны китерә. Армянская церковь, грузинская церковь, шулай бит? Әншә бит мәчеттә татарча, теге татар теле яңгырамасын, булмасын. Чөнки бу тел ул безне динебезне саклый, ул саклады да. Мәсәлән, Россия уртасында нишләп без теге шукындыру бик көчле булды, алып барылды. Без бит үскәндә дә белеп тордык. Юк, без икенче милләт, безнең гырыф-гадәтләре, безгә хас гырыф-гадәтләребез бар, безнең бөтен башка динебез бар, безнең пиямбарыбыз бар. Теге татарча аралашып, шуны өйрәнә идек, шулай бит. Тел ул барыбер динебезне саклый. Кем нәрсә әйтсә дә, шуңа күрә Раббыбыз юкка гына әйтмәгән бит. Ваҗална шуба ва кабаила. Теге төрле халыкларга, теге милләтләргә мин сезне бүлеп яралттым, бар иттем. Литаарифу, бер-берегезне танырсыз дип. Менә сезнең хәзер инде тәҗрибә әлхәмдүлилләh бик күп менә мөфтиятның проектлары күп, татар халкы турында да өйрәнелде, татар халкының гырыфләре турында, аның тарихы турында өйрәнелде. Бүгенге көндә татар халкына үзенең милли йөзен, менә бөтенлеген ничек саклап калырга бар, ничек саклап калып була һәм? Исламсыз булмый. Исламсыз булмый. Шуны кемдер әйтә, әлбәттә, шундыруга кайтсак, теге Жан исәбендә соңгы хәзерге түгел, соңгы жан исәбендә ялгышмасам 30 000 керәшән татарлар бар, Татарстанда. Ул бит күп түгел. Аннан соң шундый сорау туа, нишләп 18-нче гасырга кадәр аларга хас зур христиан зиратлары юк республикабызда. Мусульман зиратлары бар. Чөнки без күп табабыз, керәшән авылы, ләкин анда имам булган, шәһадәтнама алган. Мисал өчен Кукмара районында шәһадәтнамасы бар. Исеме мусульманча булмаса да, ул үзе рәсми имам булып торган шунда. Димәк, кагазда христиан булса да, чынбарлыкта алар исламны югалтмаганнар. Динебез ул милләтебезне саклады гомер буе, һәм киресенчә, милләтебез дә динебезне саклады. Бу бергә булса, иншалла, бу зур көч. Алайса инде алдагы сорауга да күчим. Татарстандагы хәзерге мусульман яшьләре өметлеме? Ничек уйлыйсыз дип язылган. Ни өчен әйтәм? Менә сез әйттегез, безнең бүгенге көндә әгәр дә бераз гына өметлерәк яшьләр бар икән, аларны табып итеп җибәрәләр име, яки дә физика галиме, яки тагын нәрсә һәм инде ялкаурак булса, ярар сиңа мәдрәсәдә җитеп тора дигән. Әмма шулай да картина гомумән сезнең алдыгызда бик күп яшьләр белән эшлисез, мөфтиятның хәтта ки үзенең дә яшьләр бүлеге бар, ул бик күп проектлар эшләп килә һәм шуннан чыгып булса да гомумән картина Татарстан, Россия буенча менә Татарстанның татар мөселман егетләре, яшьләре өметлеме? Үмітсіз шайтан гына дип әйтәләр бит. Әлбәттә, өмет бар. Аннан соң нәрсә белән чагыштырабыз? Әлбәттә, кая гына карасак да өметле яшьләребез бик күп. Бары тик дин белеме җитми. Чөнки Коръәнгә таянып,
физиканы, химияны өйрәнсәк, ул күпкә көчлерәк була, файдалырак була. Бу ике фәнне, дөньяны да, ахиратны да берләштерергә кирәк. Берләштерә алсак, иншалла, киләчәктә дә өмет бар, әлбәттә, өметсез түгел, без бит дөньяда әле. Иң гөнаһкар кеше, иң гөнаһлы кеше дә аның тәүбә ишеге ачык әле. Тәүбә кыла ала, шуңа күрә өмет бар. Үлгәнчәгә кадәр, гарәпчә хәлу гаргар теге, үлгәнчәгә кадәр дип әйтәлә. Шуңа күрә өмет бар. Аннан соң якшәмбе сайын Зәңгәр мәчетендә дәресләр алып бара идем. Теге яшьләр килә, кызыклы сораулар бирә. Аннан соң кайбер яшьләр теге Телеграмда ниндидер каналлар алып бара. Мин теге укып барам, карыйм, бик тирән фикерләргә ия егетләр бар арабызда. Булай карыйсың, теге тыйнак кебек теге яшь егет яза башласа, шундый тирән фикерләр яңгырый аннан. Шуңа күрә яшьләребез өметле, безнең халкыбыз бик надан түгел. Без гел теге китаплы халык булдык, шулай бит. Революцияга кадәр теге Рафик хәзрәт әйтмешле 30 мең төрле китап бастырдык Татарстанда гына. 30 мең төрле исем китап. Башка халыкларда шундый мактанырлык әйберләр юк бит. Беренчеләрдән булып Коръән бастырдык, дөньяда беренчеләрдән булып Коръән без бастырдык. Галимнәребез Мәккәдә дә Мухаммад Мурат Рамзи булсын, Абдурашид Ибрагимов булсын, Япониядә беренче мәчет салдыра. Каягына карасак, безнең галимнәребез бар, аларны таныганнар, иншалла киләчәктә галимнәребезне үстереп таныттырырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Камил хәзрәт, менә күптән түгел генә оста вагызчы конкурсы үтте. Әлхәмдүлилләh, күрдек, анда да менә үзебезнең өметле яшьләребезне. Һәм күбесе сайлаган иде заманча технологиялар дигән теманы. Бу хатын-кызларда да күренде, егетләрдә дә күренде. Алар инде замана технологиялар шул булсын, телефон булсын, телевизор булсын, яки анда уже ниндидер нано технологиялар булсын, алар турында сөйләделәр. Шулай да бар бит заманча технологиялар, бар замана кешеләре дип әйтәләр. Менә замана мөселманы, ул нинди булырга тиеш бүгенге көндә, бүгенге күзлектән караганда? Беренче чатта ул бүген генә түгел, һәр вакыт. Allah subhanahu wa ta'ala әйтә: "Ва ма яттақиллаһ", кем тақва булса, ядж'ал лаху махраджа, Аллах чыга торган юлны күрсәтер, бирер, ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр, ризык бирер. Шуңа күрә беренче чиратта без тақва булсак, Раббыбызны тыңласак, аннан гына курыксак, иншалла бәхетле булырбыз. Чөнки кыйммәтләр бер кайчан да үзгәрми, мөселман. Кыйммәтләр үзгәрми, шул ук теге ялган ул һәр вакыт теге начар булган. Дөрестлек ул һәр вакыт яхшы булган, шулай бит. Һәр вакыт безгә батырлык җитми. Шуңа күрә без теге туган батыр турында сөйләшә башладык. Шуңа күрә беренче чиратта тақвалык. Бер вакыт мин теге докторский магистратураны тәмамлагач, докторантурага кергәч, Исмаил Бульбуль, анда укытучы, миңа шулай сөйләде: "Иншалла сатанал дәрәҗә доктора ва ма фауқаха". Иншалла доктор да булырсың һәм шуннан да өстенрәк дәрәҗәгә ия булырсың дип әйтте. Мәйтем, нәрсә өстенрәк? Хәзер доктор, хәзер ярар теге светский, монда кандидатский бар, аннан соң докторский, теге профессор, ләкин монда бит докторантурадан теге өстенрәк дәрәҗә юк кебек. Ва ма фауқаха, мин теге сорыйм, нәрсә өстенрәк ул? Ридауллаһ, Аллаһның ризалыгы ди. Доктор булырсың әлбәттә дип әйтә. Ләкин аның өстенрәк дәрәҗәдә насыйп булсын сиңа дип әйтәм. Нинди ул дәрәҗә? Ридауллаһ, Аллаһның ризалыгы. Аллаһ разый булса, димәк без заманча шундый кыйммәтләр алар бер кашан үзгәрми. Амин, шулай булсын. Һәрберебезгә Аллаһтан ризалыгын алырга насыйп булсын. Инде шушы дөнья турында сөйләшә башлагач, ул чыннан да менә күп кырлы, аның теге без бу ягында күрәбез, теге ягында эшебез дә бар, гаиләбез дә бар, әмма күп кеше хәзерге көндә эштән тыш үзенә хоббилар таба башлады, төрле эшләрдә эшлиләр һәм иң шундый теге киң таралган ул менә кичләрен спортзалларга йөриләр. Сез үзегез дә спортчы буларак дип әйтсәк инде зур үрнәк булып торасыз. Менә любитель дип. Шулай да исламның менә спортка карашы бер төрле карашы бармы, спортка карата? Әлбәттә, башка теге диннәрдә дип әйтик, дин вәкилләре теге сөйлиләр. Мәсәлән, аларда теге монашество таралган, бик теге шундый риваятләр дә юк дип әйтеп була. Ләкин безнең динебездә пәйгамбәрбез үзе үрнәк күрсәткән. Руканы турында хадисләр укысак, үзе керешкән. Гайша анабыз белән теге алар теге ярышлар үткәргәннәр, шулай бит. Пәйгамбәрбез теге укны атка менү, теге йөзү турында теге хадисләр бик күп.
Шуңа күрә динебез үзе инди. Аннан соң шундый бер фән бар. Заманча әйтсәк, илму дифа, наука самообороны, илму дифа. Әлбәттә, аннан соң әкиятләребездә дә батырлар турында гел уңай яктан батырлар күрсәтелә. Шулай бит, шуңа күрә динебез үзе инди һәм пәйгамбәребез үрнәк белән үзе күрсәтте. Шуңа күрә без әйтәбез, көрәшү, спорт белән шөгыльләнү, сәламәт булу суннат, пәйгамбәребез суннаты. Әгәр дә без аны шул ният белән эшләсәк, иншалла савапка да ия булабыз. Аллаһ да бездән разый булачак. Туган батыр да инде юкка гына барлыкка килмәгән, ул да бит инде батыр образын Балаларыбызда шундый образ җитми. Иншалла шундый образны булдырырга кирәк алар өчен. Сез менә хәвәскәр дип әйтсәгез дә, без сезне барыбер джиу-джитсу остасы буларак үзебезгә күз алдына китерәбез, беләбез. Шулай да ислам дине менә берәр төрле спорт юнәлешен сайлаганда берәр төрле критерийлар бирәме? Әлбәттә критерийлар бар. Әгәр бер Таләпләр ниндирәк алайса? Әлбәттә ул спортка гына түгел, бөтен якка кагыла торган мәсьәләләр, гаврат мәсьәләсе. Әгәр дә гаврат ачык булса, мәсәлән, харам эшләп, суннат эшлим дип харамга керү ярамый. Шулай бит? Хәзер ул әйтә, спорт та суннат, но монсы бит гаврат күрсәтү бит харам. Чагыштырып булмый, шуңа күрә харамдан тыелу мөһимрәк. Гаврат мәсьәләсе. Аннан соң бокс белән шөгыльләнү дип әйтәләр. Әгәр дә спорт залда шөгыльләнсәң, тренировкага катнашсаң бер хәл. Ләкин бер-беребезгә тибеп, биткә бирү ул динебездә тыела. Шул турында хәдисләр дә бар. Ләкин башка мәсьәләләрдә, башка спортны без сайлый алабыз, без ирекле. Атлетика булсын, йөзүме, атка, әйтә алмыйм, төрле спорт төрләре бар. Ләкин алар арасыннан исламга туры килә торганнарны сайларга кирәк. Менә татар кылышы дип әйттегез, хәтта ки үзегез аның буенча фәнни эштә яза идегез, аның киләчәге ничегрәк, бәлки аның буенча да киләчәктә спорт секслар барлыкка китеп буладыр. Бу бәлки этнофитнес сыман булса, ул бәлки булыр. Ләкин кайбер җитәкчеләргә керсәң, зур кешеләр, мәсәлән, катана тора, шундый подставкада мотор, катана. Вот чөнки без бөтенбез кинода аны күргән. Куллана алмасак та, вот катана бик матур. Яисә казачья шашка диварда асылып тора. Нишләп татар кылычы булмасын? Кеше аны куллана алмаса да, ул бит безнең тамырларыбыз, вот бабаларыбыз шундый кылыч белән, аларда шундый кылыч булган, батырларыбыз шундый кылыч булган, Кол Шариф тә шундый кылыч белән йөргәндер. Шуның өчен аны булдырырга кирәк, чөнки ул югалды дип әйтеп була. Берничә генә санаулы музейда ул саклана. Хәзер без 14 кына кылычны таптык дип әйтеп була, төрле музейларда алар саклана. Иншалла бу образны, ләкин без шул турында күз алдыбызда ул юк татар кылычы. Иң мөһим минем вазифам дип әйтеп була, бу образны кайтару. Кылыч үзе булмаса да, һәрбер татарга татар кылыч әйткәндә, кемдер әйтә, неужели татарда кылыч та бар? Ничек ул булмасын? Шундый халыкта ничек кылыч булмасын? Татар кылычы дигәндә, сезнең күз алдында шундый аның образы булырга тиеш. Шундый образ булдырылса, димәк, мин нәтиҗәгә ирештем. Аллаһ Таала бу фәнни эшегезне ахырга кадәр җиткерергә насыйп итсен, иншалла. Без дә шул турыда инде күбрәк белеп, үзебезнең тарихыбыз турында, горефыбыз турында, мәдәниятебез турында күбрәк белергә насыйп булсын. Камил хәзрәт, инде менә чыгышыбыз ахырга якынлаша. Үзебезнең караучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга үзегезнең хәер насихатларыгызны әйтеп китсәгез иде. Кыскача гына әлеге әңгәмәдә мин аны әйтеп уздым. Бер аят: "Ва ма яттақилла", кем тақва булса, Аллаһтан курыкса, яджал лаху махраджа. Әгәр дә без тақва булсак, Аллаһ субхана ва тааля бу кешегә яджал лаху махраджа, чыга торган юлны күрсәтер. Ва ярзуқу мин хайсу ла яхтасиб, һәм үзе ризыкландырыр. Ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр дип әйтә. Шуңа күрә беренче шаратта тақва булыйк һәм иншалла Раббыбыз да бездән разый булачак. Иншалла. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Ул сезгә файдалы булгандыр дип өметләнеп калабыз. Исегезгә төшерәбез. Студиябызда кунакта безнең олуг галимебез, Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте рәисе, мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Камил хәзрәт, сезгә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Аллаһ Таала алдагы көннәрегездә уңышлар насыйп итсен. Үзебезнең халкыбызга да инде шушы динне таратуда зур уңышлар насыйп итсен. Һәм инде үзегез әйткәнчә, һәрберебезгә дә Аллаһ Тааланың ризалыгына ирешергә насыйп булса иде. Амин.
Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Һәм инде сезнең белән дә алдагы көннәрдә дә шушы студияда күрешергә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.